Яңалыкларның шәршәмбе көн чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Азатлык мәйданында эш кайный, төзекләндерү кайчан тәмамланыр? 8нче мәктәп укучылары инвалидларга бер газель кирәк ярак туплаган. Мәрхәмәтле тартма акциясе ничек узды? Кунакларга Коръән китабы ислам дине турында сөйлиләр. Шәһәр музеенда Рамазан аена багышлап уникаль күргәзмә эшли. 12 июньгә Россия көненә кадәр Азатлык мәйданында төзекләндерү эшләре тәмамланырга мөмкин. Бүген мәйданда кызу эш бара. Төзекләндерүчеләр иртәнге 7дән кичке 8гә кадәр эшли. Алар белән безнең иҗат төркеме очрашты. Азатлык мәйданында эшләр апрель айында яңартылды. Эшчеләр кайбер урында брусчатка җәя, кайбер урыннарга ком китерәләр. Көн сайын эшлибез монда, реконструкция ясыйбыз. Көн сайын сагат 7дән 5кә кадәр кирәк булса инде задержка белән эшлибез. Воскресенье, ял көне. Вот. Монда реконструкция белән заниматься итәбез. На данный момент монтаж, уголоклар, обрамлениялар бара. Кайдадыр ни була инде площадка, щебенка белән, кайдадыр чернозем. Шәһәрдәшләр эшчеләргә комача уламый, биредә кичен гаиләләр белән ял итәргә киләләр. Кайчакта кызыксындырган сорауларны эшчеләргә дә бирәләр. Ничек утырабырнылар дигәндә, менә цемент белән мишәйттеләр, вис ясыйлар, бик качественно ясыйбыз ди. Бозылмый нитми, әйбәт. Мотор эшләр, әйбәт. Бик часто чыгабыз иптәшем белән ял итәргә. Элегрәк бу площадь бик кичкенә кебегие. Безнең шәһәр халкына урын әз иде. Хәзер менә урыны күбәя, матурая. Азатлык мәйданында төп эшләр тәмамланып килә. Хәзер махсус чирәмҗәя башлаячаклар. 1-2 атнадан соң шәһәрдәшләр яңартылган мәйданны күрә алачак. Ял итү зонасындагы конструкцияларны исә соңрак урнаштырачаклар. Это все вопросы 2018 года, в том числе реконструкция фонтана и организация новой плоскости водной, смотровой площадки, трибуны, остановочный навес. Это все 2018 год. Пока этот вопрос еще не решен, на стадии проекта не решен. Элек планлаштырылса да футбол буенча дөнья чемпионаты вакытында фан-зона оештырылмаячак. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Сергей Вильданов, яңалыклар. Зәбистәсендәге яңартылучы парк Карасиның ат казанган төзүчесе Марат Бибишев исеме биреләчәк. Марат Бибишев Чаллы төзелешенә зур өлеш керткән шәһәрдәшебез иде. Паркның реконструкциясе Татарстан Республикасының җәмәгать мәйданнарын үстерү программа кысаларында башкарыла. Биредәге Колизей күңел ачу үзәгенең төзекләндерү эшләре быел тәмам булачак. Төзелеш эшләре беткәч, монда Татар драма театрының күчүе көтелә. Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә номерына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Җәйге чорда бәлик булмаганнарга акча эшләү мөмкинлеге тудырылган. Укучыларга торак пунктларын чистартырга һәм төзекләндерергә, Бөек Ватан сугышы ветераннарына, инвалидларга, өлкәннәргә ярдәм итәргә, мәктәп җиһазларын, балалар спорт мәйданчыкларын ремонтларга, мәктәп яна участокларында хуҗалык эшләрен башкарырга тәкъдим итәләр. Бу максатларга дәүләт бюджетыннан 3 миллион сумнан артык акча бүленгән. Үсмерләрне эш белән тәэмин итү чаралары гыйнвар аеннан ук башлана. Бүгенге көндә 2692 эш урыны буенча оешмалар белән 28 килешү төзелгән. Федераль бюджеттан һәр балага аена хезмәт хакының тыш өстәмә 1275 сум акча бүленгән. Бюджет оешмаларында эшләүче мәктәп укучыларының хезмәт хакы июньдә 4023 сум, июльдә 4024 һәм августта 4065 сум тәшкил итә. Тәүлегенә 2 сәгатьтән артык эшләүче балаларның хезмәт хакы күбрәк булачак. Чаллыда мәрхәмәтле тартма дип аталган хәйрия акциясенә нәтиҗә ясадылар. Проект шәһәрнең җәмәгать үзидарәләре тарафыннан оештырылды. Тартма азык-төлек, уку әсбаплары, кием-салым һәм башка әйберләр кабул итте. Хәйрия акциясенең иң актив катнашучысы 8нче мәктәп булып чыкты. Мәрхәмәтле тартма акциясында 8нче мәктәпнең һәр укучысы диярлек катнашкан. Җыелган ярдәмне тапшырыр өчен хәтта газель дә ялларга туры килгән. Я принесла детское питание, потому что нам всей семьей стало жалко детей, которые не могут себе позволить такое. Мы участвовали всем классом, каждый принес свой продукт,
Много кто принес детское питание, подгузники, печеньки, канцелярию. Я принесла просто деньги. Мне понравилась очень акция. Все работали, наш класс работал дружно. Я принесла детям игрушки, книжки и еду. Мне было их очень жалко, потому что они еще инвалиды и остались без родителей. Азык-түлек, шәхси гигиена кирәк-яраклары кием салым. Буларның барысын да мохтаҗларга тапшырдылар. Җәмәгать үзидарәсе рәисләре фатирларга үзләре барган. Было, конечно, вот со слезами на глазах. Вот я вспоминаю те дни, когда мы ходили. Это было настолько трогательно. Люди вот благодарили то, что вот 10 лет он инвалид, его никто не вспоминал, никто о нем не знал. И тут вдруг кто-то пришел, и пускай даже там незначительный подарок, но вот само внимание, это было настолько трогательно. Оештыручылар, акцияда катнашучылар шул хәтле күп булыр дип уйламаганда, проект белем бирү учреждениеләре арасында аеруча популярлык казанган. Бу акцияны дәвам итәргә телиләр. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. 17 гасырда басылган Коръәнне күрәсегез киләме? Шәһәр тарихы музеенда уникаль күргәзмәгә рәхим итегез. Анда төрле илләрдән җыелган борынгы кулъязма һәм басма Коръән китаплары белән танышырга була. Бу музейның махсус Рамазан аена багышланган яңа проекты. Ул өлкәннәр өчен дә, балалар өчен дә кызыклы. Күргәзмәдә Казан Кремле музей тыюлыгының Ислам мәдәнияте музее тупланмаларының 60-ка якын экспонат куелган. Бу Коръән китаплары шамаилләр. Тема җитди. Балаларны аның белән ничек кызыксындырырга? Нинди харф? Нинди харф? Нинди харф? Нинди харф? Укучылар гарәп әлифбасыннан 5 хәреф белән танышалар һәм әти, әни, мин сүзләрен язарга өйрәнәләр. Хәзинә балалар клубы җитәкчесеннән 15 минутлык мастер-класс. Бу шәһәр тарихы музеендагы Коръән күргәзмәсе проектының бер өлеше. Менә хәзер без мастер-класста утырабыз. Мин тарихи музейда Коръән китабы турында белдем. Ул иң борынгыдан килгән китап. Чаллы мәчетләр эшчәнлеге турында Чаллы архивыннан видеоматериаллар, мөселман киемнәре үрнәкләре, дини басма һәм сувенир продукциясе. Буларда музейдагы Коръән күргәзмәсе проектына керә. Минем теләгем татар гимназияларында укучы, мәдрәсәләрдә укучы һәм менә якшәмбе мәдрәсәләрендә укучы һәрбер кеше, һәрбер шәкерт менә бу күргәзмәдә булып китсен иде, бу күргәзмәне күрсен иде. Рамазан аена багышланган махсус күргәзмә 15 июньгә кадәр эшләячәк. Шәһәр тарихы музее Гес бистәсендәге гидротөзүчеләр урамында урнашкан. Рим Әхмәтов, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Иртәгә Рамазан айының 16-нчы көне Чаллыда сәхәр ашау 0 сәгать 55 минутта тәмам булырга тиеш, авыз ачу 20 сәгать 1 минутта башлана. Белгечләр иртәне кара бодай, дөге, тары ярмасы, борчактан пешерелгән боткалар ашарга киңәш итә. Ифтарга исә яшелчә, балыктан диетик, сөтле азыклар ашау файдалы ди. Авыз ачкач сәхәргә кадәр күбрәк су эчәргә кирәк. Составында күп натрий булган продуктларны ашарга тырышмагыз, ул эчәсене китерә. Аның урынына калийлы продуктларны кулланырга тырышыгыз. Бу сезгә ишкерә сезонга мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина, сезнең белән сау булашам, тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Ем пломбир советский. Вкусный самый. Пломбир советский. Вкус детства от компании «Славица». Бюджетные места. Обучение в Набережных Челнах. Диплом Федерального университета. Твой выбор. Набережно-Челнинский институт Казанского федерального университета. Звони 88552 58 99 66 0+.